Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мәҗбүри процедуралар. Калабызда миграция мәсьәләләре буенча әңгәмә узды. Хукукый хәлне җайга салу өчен чит ил гражданнары Әлмәт районы буенча Эчке эшләр министрлыгының миграция мәсьәләләре буенча Әлмәт шәһәре Риза Фәхреддин урамы 50 адресы буенча мөрәҗәгать итә ала. Истәлекле дата. Фәрвәз Шәрифуллин үзенең 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Мин җәйле Әлкәй нефти. Әлкәй нефти Сөләй нефтигә әйләнде. Сөләй нефтидән соң. Аннан Җәлил нефти диделәр дә, шул Җәлил нефти 34 ел эшләдем мин бер конторда. Яшь спортчылар күккә күтәрелде. Әлмәттә чаңгыда 2 төр ярыш буенча ачык беренчелек узды. Техника дөрес эшләргә кирәк. Бүген шулай без яхшы результат күрсәтәбез. Елның 31 декабрендә Россия Федерациясы президентының 1126 указы гамәлгә керә. Документ миграция законнары өлкәсендә контрольны көчәйтүгә юнәлтелгән һәм чит ил гражданнарының хокукый торышының үзенчәлекләрен билгели. Безнең төбәгебездә һәм шәһәребездә бу указның башкарылуы турында миграция мәсьәләләре буенча бүлек башлыгы орынбасары Рөстәм Әхмәтшин тукталып үтте. Толырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. 2025 елның 1 гыйнварыннан 30 апреленә кадәр Россия Федерациясы территориясендә булу режимын бозган һәр чит ил гражданины мөстәкыйль рәвештә Эчке эшләр территориаль органының миграция мәсьәләләре бүлегенә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Бу аның хокукый статусын җайга салу өчен эшләнелә. Кирәкле рөхсәт документларын, патент яки эшкә рөхсәт алу өчен чит ил кешеләренә берничә чара үтәргә кирәк. Бу биометрик идентификация, куркыныч авырулар һәм наркотик, психотроп мәддәләр куллануга медицина тикшеренүе, салымнар, җыемнар, штрафлар һәм башка мәҗбүри төләүләр буенча бурычлар барлыгын тикшерү өчен кирәк. Далее они проходят. Алга таба алар медицина комиссиясын узгач миграция бүлегенә мөрәҗәгать итәләр. Биредә алар 18-11 маддәсе буенча административ җаваплылыкка тартылачаклар. Анда аларга 5000 штраф салыначак. Аннан соң әлеге гражданнар документлар тапшыралар һәм миграция исәбенә басалар. Алынган документлар буенча алар үзләренең миграция хисабын озынайта алачаклар. Далее по полученным документам они в дальнейшем продлевают свой миграционный учет. 2025 елның 1 маеннан соң хокукый хәлне җайга салу мәсьәләләрен хәл итү мөмкин булмаячак. Бу көннән соң Россия территориясендә законсыз булган чит ил гражданнарына законда каралган барлык чаралар да кулланылачак. Шул исәптән илгә керүне тыю дип ассызыклады Рөстәм Әхмәтшин. Так, за 2 месяца 2025 елның 2 айында миграция линиясы буенча 28 административ хокук бузу ачыкланган. Бу регистрация урынының читтә яшәү, ел сайын хәбәр бирмәү һәм Россия Федерациясы территориясендә законсыз яшәү. Хокук бузуларның төп өлешен чит ил гражданнары үзләре башкара. Алар үзләренең миграция хисабын контрольдә тотмыйлар. Билгеләгән вакытны үтәмиләр, патентларны вакытында түләмиләр. Основную массу правонарушений совершают сами иностранные граждане, они не контролируют действия своего миграционного учета, не контролируют даты, не своевременно оплачивают патенты. Чит ил гражданнарының төп өлешен Үзбәкстан, Таҗикстан, Әрмәнстан һәм Казакстан гражданнары тәшкил итә. Хукукый хәлне җайга салу өчен чит ил гражданнары Әлмәт районы буенча Эчке эшләр министрлыгының миграция мәсьәләләре буенча Әлмәт шәһәре Риза Фәхреддин урамы 50 адресы буенча мөрәҗәгать итә ала. Белешмәләр өчен телефон 22 66 00. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Без бөек җиңүгә китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 1945 елның 10 мартта 1358 сугыш көне. Чехословакия һәм Польша территориясендә 4-нче Украина фронты гаскәрләренең Моравск острова сәнәгать районын азат итү буенча һөҗүм операциясе башланды. Икенче Белоруссия фронты гаскәрләре дошманның Померан группировкасын юк итү буенча уңышлы сугыш алып бара. 3-нче Украина фронты гаскәрләре күлдән төньяк көнчыгыштарак Балатон контрһөҗүмгә күчкән һәм Дунай елгасын үзәргә омтылган дошманның зур пехота һәм танк көчләренең аяусыз һөҗүмнәрен кире кага.
Зур юғалтулар бәрәбәріне дұшман ғаскерлері айырым участокларда біздің оборонаға бәріп кіре. Жеңуге 60 күн қалып бара. 8 март күнні Әлмет районы Түбән Мақтама жерлігінде яшаучы хизмет ветераны тыл кішісі Фәрвез Шарифуллин өзінің 95 яшьлек юбилейін белгіләп үтті. Узган елларда юбилейлі туған күн уңайынан ул котлаулар кабул итте. Кунаклар арасында безнең хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова да булып кайтты. Фәрвез Шарифуллин Сарман районының Корамалы авылында туып үсә. Аның балачагы бик авыр шартларда уза. Белем дә ала алмыйча Фәрвез абый колхозда эшли башлый. Сугыш башланганда аңа бары 11 яшь кенә була. Ачлык, салкынлык, кием җитмәү, катлаулы көнкүреш шартлары Фәрвез Шарифуллинның хәтерендә гомерлек истә калган. Сугыш беткәч ул армиядә хезмәт итә, һөнәр ала. Хезмәт юлында ул бульдозер йөртүче булып эшли. Мин элек Алкайнефтие. Alkanifti Sölenifti gaylendi. Sölenifti'den sonra. Ondan Zelenifti dediler de şu Zelenifti 34 yıl işledim ben bir kantorda. Ona Trudovay da var o. Şu 34 boyunca beni hala çağırmıyorlar. Bir sene şakaş. 5 yıl işlettiler. Kim bulup işlediniz? Basu'da turba salmıştık ona. Kaşçaltılar koyup turba salıp Germaniya katlı Kaliningrad'a katlı barda bu turba salıp drojbı tarası atalar. Сугыштан соңгы чорда эшләү җиңелләрдән булмаган. Ул вакытта бульдозерның кабинасы да юк иде. Пычракта да, салкыннарда да, эсселектә дә тырышып эшләргә туры килде, дип искә ала Фәрвәз абый. Җәлил нефтның утытысында алыштыргысыз хезмәткәр була ул. Бүген дә игътибарда һәм ихтирамга лаек кеше дип хөрмәтли аны хезмәттәшләре. Бәйрәм көнне дә алар юбилярны игътибарсыз калдыра алмаганнар. Җәлил УТТ профсоюз комитеты рәисе Илдар Ибатуллин бу истәлекле көнне тыл ветеранын Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел юбилей медале һәм таныклык тапшырды. Сиңа бәләкәй генә бүләк инде яңа юбилейңа. Бик зур рәхмәт ишкән, бик зур рәхмәт. Фәрвәз абый, исән сау бул. Амин, шулай булсын. Фәрвәз абый безнең УТТда инде 32 ел эшләде. Трубашта. Ул бик ответственный кеше иде. Үзенең техникасы бик Путинга бар биткәч. Үзенең техникасын бик карады. Ну, ул самый авыр вакытларда эшләделәр. Без аларны бик якын итәбез, бик горурланабыз алар белән. Бүген Фәрвәз абый Түбән Мактамада ялгыз яши. 2 ел элек ул хатынын җирләгән, ә бердән бер улы нәни чагында ук фаҗигале рәвештә үлә. Хәзер аңа бар яклап авылдашлары, гаилә дуслары, якташлары ярдәмләшеп тора. 95 яшь бик зур гомер бит инде ул име. Санас бармакта санасаң да телләр алып бетәрлеге име. Киләчәктә дәгән исән сау булсын Фәрвәз абый. Матур тормыш еллары яшәсен. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт яңадан Enigma дөресрәге аның иң танылган алтын тавышы Эндрю Дональдсны ишетте. Концерт 8 март бәйрәм кичендә Нефтче мәдәният сараенда узды. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен төркемнең иң танылган һәм яраткан композицияләре яңгырады. Вакыйганы безнең төшерү төркеме дә игътибарсыз калдырмады. Концерттагы тере тавыш Казаннан килгән кыллы оркестр музыкасы белән үрелеп барды. Эндрю Дональдс Әлмәткә инде 2нче тапкыр килсә дә калабызны әле карарга өлгермәгән. Мондай вазгыятьне концерттан соң төзәтергә өметләнә. Россиягә исә ул инде 15нче ел килә. Мондагы тамашачы аеруча җылы кабул итә дип билгеләп үтте җырчы. Мин тумышым белән ямайлы һәм руслар тулайым алганда ямайлыларга бик ошаган. Әгәр син халыкка бар мәхәббәтеңне тапшырып чыгыш ясыйсың икән, алар шулай ук синең иҗатыңны шатланып кабул итәләр һәм сиңа җавап итеп кире мәхәббәт бүләк итәләр. Россиядә бик җылы тамашачы. Love and the communication. So I have good communication with the audience. If you wish you could have it. 5, 4, 3, 2, 1. But not me. 'Cause me
Концерт барышында Эндрю Дональдс Энигма төркеменең классик җырларын һәм үзе иҗат иткән композицияләрне тәкъдим итте. Матур һәм тирән вокалдан тыш Эндрю Дональдсның төп сыйфаты ул мизгелдәге хисләренә ышанып эш итү. Җырларны алдан җырлап карамыйча репетицияләрсез башкарырга яратам ди ул. Балалар хоры белән чыгыш ясаганнан соң да җырчы аларны сәхнәдә калырга сорый. Һәр композицияны Эндрю Дональдс үзе аша үткәреп җибәрә. Бу аның хәрәкәтләрендә, мимикасында, тавышында сизелә. Форсаттан файдаланып, Энигма төркеменең алтын тавышы сөйкемле ханымнарны бәйрәм белән дә котлады. My Jamaican people, what's up? Russian Jamaican? I want to congratulate Минем Әлмәт һәм шулай ук барлык Россия хатын-кызларын котлыйсым килә бу гүзәл бәйрәм белән. Сезгә бу көнне искиткеч рәхәт итеп үткәрүне һәм минем тамашада булганнарга ләззәт алуларын телим. this special day, International Women's Day, and I hope you will enjoy the show. Thank you so much for sharing this evening with me. Wonderful Almehitives. Яшь спортчылар күккә күтәрелделәр. Калабызда чаңгыда 2 төр ярыш буенча ачык Әлмәт шәһәре беренчелеге узды. Катнашучылар трамплиннан сикерделәр һәм чаңгы ярышында катнаштылар. Юность спорт мәктәбе оештырган чараны без дә күреп кайттык. Ярышларда Казан, Уфа, Әлмәт һәм Лениногорск шәһәрләреннән барлыгы 60 спортчы катнашты. Иң яхшыларны малайлар һәм кызлар арасында 4 яшь категориясендә билгеләделәр. Дети учатся, во-первых, соревноваться. Балалар беренчедән ярышларда катнашырга өйрәнә. Икенчедән башка шәһәргә чыкканда аларның үзара мөнәсәбәтләре яхшыра, ныграк дуслашалар. Гомумән ярыша белү һәм лидер булу яхшы сыйфат. Ул шушындый очрашуларда барлыкка килә дә. Качество, и потом, может, где-то и в учебе помогает. Чаңгыда 2 төр ярыш программасында спортчылар төрле озынлыктагы һәм катлаулык дәрәҗәсендәге 5 трамплиннан сикерделәр. Бу төр сикерүнең техникасы һәм ераклыгы буенча бәяләнә. Икенче төр булып 3 дистанциягә чаңгы ярышы булды. Чаңгыда 2 төр ярыш ул шактый динамикалы спорт түре. Соңгы беренче елда калабызда зур темплар белән үсә. Бу күрсәткечкә шәһәр һәм Әлмәт районының чаңгы спорт федерациясе составына кертелүе ярдәм итә. Укыту тренировкасы комплексы саклана һәм елдан-ел яхшыра. Тренировкалар ел фасылына карамыйча даими үткәрелә. Больше не будет, давай. Трамплины, то есть, являются в нашем городе уникальными. Безнең трамплиннар алар уникаль. Безгә ярышларга да, гомумән тренировкаларга да төрле өлкәләрдән спортчылар килә. Бу әлбәттә безнең база яхшы булганга. Бездәге сыман җир трамплиннары бөтен җирдә дә юк. Балалар аның буенча менгәндә җир буенча атлап менәләр һәм шуның хисабына курку хисе кичермиләр. Тогда, когда он поднимается вверх. Трамплиннан сикерү бик катлаулы процесс. Дөрес сикерү өчен характеры һәм юнәлеше буенча төрле хәрәкәт сыйфатлары һәм күнекмәләрен камилләштерергә кирәк. Сикерү өлешендә координацион гамәлләр, шулай ук җиңел итеп сикерә белү мөһим. Яхшы нәтиҗәләр күрсәтү өчен даими тренировкалар һәм тренерны тыңлау кирәк ди Әлмәт командасы спортчылары. Сикерде техника дөрес эшләргә кирәк. Бүген шулай без яхшы результат күрсәтәбез. Ярышта беренче булып иң яшь спортчылар чыгыш ясады. Алар менә әлеге трамплиннан төштеләр. Алга таба хәзер без урта яшь категориясенең дәвам итә икәнен күрәбез. Алар әзерләнеп үзләренең чыгышларын күрсәтәләр. Кирилл Комаревцев 2 ел чаңгыда 2 төр ярыш белән шөгыльләнә. Барыннан да бигрәк югары трамплиннар һәм зур тизлеккә тартыла. Аның иң яхшы сикерүе исә 21 метр. Делал я его в Уфе на трамплине К20. Когда скорость набрал, я в посадочку сел, ноги
ноги немного прижал и толкнулся. И меня ветер дальше начал толкать, и я вот долетела только. Риана Хлынова 4-нче ел әлеге спорт түрендә күнекмәләрен яхшырта. Үзенең сикерү серләрен ул безгә дә ачырга булды. Ну, у меня сестры с братом. Минем абый белән апам шөгыльләнә, шуңа мин дә бу спорт түренә килдем. Сикергәндә һичшиксез дөрес позаны алып очарга кирәк. Аннары аякка төшкәндә аларны шулай ук дөрес итеп җыярга өлгерергә кирәк. Ну, просто принять положение и лететь, и все. И успеть собрать ноги, чтобы приземлиться. Барлык спортсменнарга да лаеклы грамоталар һәм бүләкләр тапшырылды. Hürmetli тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш, сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.